Әнәс карый Кыш бабай бүләкләре. Матур бәйрәм җырыбыз яңгырагач еракка, Кыш бабабыз ишетеп килде безгә кунакка. Елмаеп ул эндәшә, Исәнмесез, дусларым! Ямьле бәйрәм кичендә яусын сезгә котлавым. Нинди әйбәт уйныйсыз, яшел чыршы янында. Бүләк биреп мин сезне шатландырыйм тагын да. Әнәс Хари Кыш бабай яшел чыршы тирәсендә җыелып бер тугандай әйлән-бәйлән уйныйдык, килеп керде Кыш бабай. Әй, Кыш бабай, Кыш бабай, хуш киләсең, уз бире. Шатланышып җыр белән каршылыйбыз без сине. Ак таягың кулыңда, ап-ак туның кигәнсең. Бөтен шөн бәсләнгән, күп җир гизгән икәнсең. Эй, Кыш бабай, Кыш бабай! Хуш киләсең, үз бире. Кунак булып килер дип күптән көттек без сине. Рәхмәт, рәхмәт, күп бүләкләр китергәнсең безгә син. Без нәни дусларыңа сөендерим дигәнсең. Бәйрәмебез син килгәч матурланды тагын да. Бик күңелле уйнавы яшел чыршы янында. Эй, Кыш бабай, Кыш бабай, безнең сөйгән кунак син. Ямьле үтсен кичәбез, безне көлдер, уйнат син. Флера Тарханова, Менә сиңа могҗиза! Тәмле хуш ис бөркеп тора энәләре чыршының. Матур чыршы тирәсендә бетәсе юк чыр-чуның. Уйныйбыз да, шаярабыз, җырлыйбыз да, биибез. Серле дөньядагы саман битлек киеп йөрибез. Беребез аю, беребез төлке. Менә сиңа могҗиза! Әйлән-бәйлән уртасында куян кишер ашап тора. Ике тиен җыр суза. Кыш бабай белән Кар кызы бүләк өләшеп йөри. Бүләк биргәндә Кыш бабай изге теләкләр тели. Тәртипле бул, яманлыкны күңелеңә кертмә, ди. Әти-әниеңнең сүзен тыңламый эш итмә, ди. Шул арада Яңа ел да ашыгып килеп җиткән. Әйтерсең лә, барыбызның җыелышканны көткән. Сине сагынып көтеп алдык. Хуш киләсең, Яңа ел! Тынычлык, муллык алып кил һәммәбезгә, Яңа ел! Гөлфия Гизатова. Яңа ел. Тылсымлы да, күңелле дә. Бәйрәм бит ул Яңа ел. Өр Яңа ел вакытларга. Сала бит ул Яңа ел. Эй, Яңа ел, Яңа ел. Сине көтеп алабыз. Көннәр саны кими бара. Бәйрәм диеп янабыз. Якты утлар җемелдиләр. Яшел чыршы түрендә. Яңа елда яңа хисләр, яңа уйлар күңелдә. Ак карларда ак бәхетләр, энҗеләрдәй сибелсен. Өр яңа ел котлы булсын, шатлыклардан чигелсен. Кыш бабайга ни булган? Хәлисә Гариева. Кыш бабайга ни булган? Тышта түшәк туздырган. Көбелектәй мамык белән бар дөньяны тутырган. Чыксам тышка, тамаша, кар кызлары куыша. Бергәләп биеп алалар, гел тик тормый наяннар. Җил малайлары аларны Пыр туздыра, тузгыта. Кыш бабай тоягын болгап, елмаеп карап тора. Кыш уянып бүген иртән, карасам тәрәзәгә, ак сакаллы Кыш бабай карау килгән безгә. Әйдә остага барып, чанада шул кебек бер тузан юк, саф һава, җирдә ап-ак кар ява. Яңа ел, Лилия Гиматдинова. Чанага чыршы салганнар, кышкы туннар кигәннәр, куян белән тиен Яңа елга килгәннәр. Болан белән кер кәҗәсе ияргәннәр аларга. Бүре белән төлке дә теләмәгән калырга. Аю гына килми калган, кышкы йокыга киткән. Язга хәдәр аю мескен йоклый да йоклый икән. Балалар белән бергәләп куян йөри сикереп. Тиен дә куян янында йөри койрык селкетеп. Бүре белән төлке әйлән-бәйлән уйныйлар. Куян белән култыклашып, бергә биеп йөриләр. Болан белән көр кәҗәсе боз чананы тарталар. Кар кызы белән бергәләп бүләкләр тараталар. Куян, тиен, бүре, төлке, әйтерсең ле туганнар, бииләр чыршы янында, алар бит дус кушылганнар. Чыршы Нур Гайсин. Бүлмәдә чыршы агачы, ул яшелдән киенгән. Чыршы да урманнан безгә бәйрәм итәргә килгән. Уенчыклар белән аны бизәдем төрле төскә, кызыл йолдыз ясап куйдым, балкысын өчен өскә. Кыш баба, Әхмәт Рәшит. Кыш бабай, кыш бабай, безгә таныш бабай. Сакал, мыек аппалдан, безгә килә елактан. Бүләкләү алып килә, бүлеген кыңгын кигән. Әйлән-бәйлән уйната, биетә һәм җыллата. Безгә конфетлар бирә, үзен алмая көлә. Кыш бабай безгә тагын Яна ел алып килә. Төрле-төрле утлар яна, без җырлыйбыз әйләнеп. Бигрәк матур, бигрәк ямьле безнең чыршы бәйрәме. Җырлый-җырлый әйләнәбез, чыршы тора уртада. Кунак булып аксакаллы бабай килде бәйрәмгә. Чыршыдагы җем-җем утлар сүнәләр дә яналар. Без җырлыйбыз, шатланабыз, без бәхетле балалар. Яңа елның йолдызы, кар кызы ул кар кызы, энҗе, мәрҗән, асыл таш, кар кызы ул кар кызы. Ул кызларның асылы, Кар кызы, и кар кызы. Нурлы бәйрәм яңа елда кояш булып балкыды. Кичә безгә тулган айдай нур сирпеде, нур сызды. Күкләрдә юк йолдыз бит син. Кар бөртеге, кар кызы. Бар йолдызларда якты, юк йолдызның нурсызы. Иң нурлысы, иң яктысы, иң гүзәле кар кызы. Кыш бабай, эй, Кыш бабай, Кыш бабай, безгә якын дус бабай, көтеп алдык без сине, күңелләргә хуш бабай. Ак туныңны кигәнсең, безне котлап килгәнсең, сине көтеп торганны әллә каян белгәнсең. Яңа елга иске теләк, Фәнис Яруллин. Әй, яңа ел, яңа ел, яңа туган бала ел. Син шаян, син шук әле, гөнаһларың юк әле. Ай үсәсең, көн үсеп, туктамыйча гел үсеп, күп гамәлләр кылырсың, баһадир Ир булырсың. Тик берүк явыз булма. Җиргә кан, яшь агызма. Җыйма ләгънәт каргышлар, Чуалмасын язмышлар. Исезләрне иле ит, Кисезләрне тиле ит. Җылы йомшак кул белән Үксезләрнең яшен сырт. Буең белән түгел син, эшең белән олы бул. Һәр кешенең гел көткән иң бәхетле елы бул. Әй, кыз бабай, кыз. Кыз бабай. Исмагилов Самат дүрт яшь. Әй, кыз. Камила Тимурханова 9 яшь. Зөлфия. Кыз бабай алып кил инде. Якты йолдыз кебек күкләр. Ярар.